Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 28-нче балалар бакчасында капиталь төзекләндерү озакка сузылды. Объектны кайчан куллануга тапшырырлар, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Яшүсмерләргә кичке 10-нан соң алалардан башка җәмәгать урыннарында йөрү тыела. Чалалар законны беләме? Тарихыбызны, традицияларыбызны беләбезме? Шулда этнографик диктант яздылар. Аның барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Кор бөртекләре балалар бакчасында капиталь ремонт һаман тәмамланмый. Балалары бу учреждениягә барырга тиеш булган ата-аналар Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шулай дип зарланды. Балалар бакчасын ачу сентябрь аена планлаштырылган иде. 2 ай үтсә дә вакыйга үзгәрмәде. Бакча үз ишекләрен кайчан ачыр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Төркемнәрдә бакча ачылуга барысы да әзер диярлек яңа җиһазлар урнаштырылган, искеләрен тәртипкә китергәннәр. Балалар булмаса да тәрбиячеләр кул кушырып утырмаган. Алар ремонт эшләрендә булышкан стенадагы рәсемнәрне дә үзләре ясаган. Бөтен группаларны җыштырдык, әзерләдек, уенчыкларны җудык, территорияны җыштырдык. 1 июньнән балалар бакчасы тулысынча ябылды, сабыйларны якындагы учреждениеләргә урнаштырдылар. Моңа кадәр барлык ата-аналар арасында сораштыру уздырганнар, ихтыяҗ булганнар урын кирәклеген күрсәтеп, гариза язган. Бары тик бакчага 1 тапкыр баручыларның ата-аналарына гына проблеманы үзләренә хәл итәргә туры килгән. Учитывались пожелания родительские, поэтому я считаю, что с нашей стороны были выполнены все условия. То есть мы всех детей, кто желал, обеспечили детским садом. Самыми пострадавшими можно сказать, что здесь являются дети, которые вновь придут. То есть им, конечно, родителям нужно было запастись терпением, они запаслись. Мәктәпкәчә учреждение җитәкчесе сүзләренә караганда, балалар бакчасын ачу подрядчылар эшне вакытында тәмамлап өлгермәгәнгә күчерелеп килгән. Хәзер азык-төлек блогын холл һәм берничә бүлмәне ремонтлап бетерәсе калган. Мәктәпкәчә белем бирү дәрәсендә капиталь ремонт барышын башкарма комитет контрольдә тота дип аңлаттылар. Бакча 2 атнадан ачылыр дип көтелә. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Балаларның көзге каникуллары дәвам иткән бу көннәрдә полиция хезмәткәрләре балык булмаганнар арасында хукук бузуларны кисәтү максатыннан рейдка чыкты. Закон нигезендә балалар төнге 10-нан соң урамнарда, башка җәмәгать урыннарында ата-аналардан башка йөрергә тиеш түгел. Чаллыда әлеге закон үтәләме? Төнге рейдка инспекторлар белән берлектә хәбәрчебез Ләйсән Ханова да чыкты. Рейд төнге 10-да башланып китте. Инспекторлар күзуында урамнар, кафе кибетләр һәм башка күңел ачу үзәкләре. Бу чара вакытында без балаларны карыйбыз сәгать 10-нан төнгедән әтиәнисезләр йөрмәсеннәр дип, сыралар ичмәсеннәр дип, спиртной напитоклар ичмәсеннәр дип, һәм бүтән правонарушениелар үзләре совершать итмәсеннәр дип. Төнге 10-нан соң балык булмаганнар өчен чикләү сәгате кертелгән. Алар җәмәгать урыннарында ата-аналар яки законлы вәкилләреннән башка йөрергә тиеш түгел. Күп кенә күңел ачу үзәкләрендә бу турыда беләләр. Тик закон бузу очраклары да ачыклана. Этик кафеларның берсендә балык булмаган үсмер бар иде. В данном случае мы привлечем к административной ответственности по статье 3.11 КОАП-РТ родителей данной девочки за нахождение в общественном месте в позднее время суток без сопровождения законных представителей, подвергая жизнь и здоровье опасности, а также привлечем директора данного заведения, в котором выявлена девочка. Рейд барышында 7 яшүсмер тоткарланды. Ел башыннан төнге 10-нан соң җәмәгать урыннарында булганнарның саны 400-гә якынлаша. Моның өчен әти-әниләргә дә җавап бирергә туры килә. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. 4 һәм 6 ноябрьдә автокаланың дәвалау профилактика оешмаларының эш режимына үзгәрешләр кертелде. 9-дан көндезге 2-гә кадәр шәһәрнең алалар һәм балалар хастаханәләрендә участок табиб терапевтларының, гомуми практика табибларының һәм табиб педиатрларның дежур торуы оештырылачак. Процедура һәм бәйләү кабинетлары шулай ук 9-дан көндезге 2-гә кадәр эшләячәк. Өйгә табибны көндезге сәгать 1-гә кадәр чакырырга мөмкин булачак. Авыл хуҗалыгы министрлыгы быелгы уракның иң яхшы комбайнчыларын билгеләде. Алар 490 кеше. Алдынгылар арасында Тукай районыннан 17 комбайнчы бар. Аларның һәр кайсы уртача 3000 тонна икмәк суктырган. Республика күләмендә җиңү яулаучылар 50 мең сум, районныкылар 30 мең сум акча белән бүләкләнәчәк. Быел Тукайлылар барлыгы 134 400 тонна икмәк җыеп алганнар.
Узған атнада татарша диктант яссалар, бүгін шәһәрдәшләр зур этнографик диктант акциясына қошылды. Ул илебезнең 85 төбәгендә үтте. Чаллыда Муланур Вахитов исемендәге 2-нче гимназияда оештырылды. Шараның төп максаты тамырларыбызны, башка халыклар мәдәниятен, тарихын беләбезме дигән сорауга җавап табу. Урыннан хәбәрчебез сюжеты. Чаллыда этнографик диктант язырга теләүчеләр 60-ка якын иде. Төрле яшьтәге шәһәрдәшләребез парта артына утырды. Үзләренең тамырларын, халык традицияларын, белүләрен тикшерергә телиләр. Яшьләр арасында кызыксынучылар арта, кызыксыну бу тема белән. Кемдер мәктәптә яки студент елларында алган белемнәренә ышанса, икенчеләр махсус әзерләнгән, тик һәркемнең максаты бер – үз-үзеңне тикшереп карау. Үзара милләт аша сорауларга җавап бирергә туры килер дип уйлыйм. Төпле белем бирделәр без укыган вакытта мәктәптә. Шушы белемнәр башта калдымы икән? Ничек җавап бирермен икән дип борчылып килдем. Зур этнографик диктантта катнашучыларга 30 сорау тәкъдим ителә. Алар аңа 45 минут эчендә җавап бирергә тиешләр һәм иң күп балл җыю мөмкинлеге 100 балл. Дөрес җаваплар һәм төп хаталарны miretno.ru сайтында тикшереп булачак. Этнографик диктант нәтиҗәләре 10 ноябрьдә билгеле булырга тиеш. Ләйсәнханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Картиналар галереясына Татарстанның халык рәссамы Владимир Акимовның яңа күргәзмәсе ачылды. Анда шәһәрдәшнең 120-гә якын эше куелган. Темалар төрле. Шуңа күрә күргәзмә өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә кызыклы булачак дигән фикердә картиналар галереясы хезмәткәрләре. Беренчеләрдән булып картиналар белән хәбәрчебез Ләйсәнханова танышты. Видите контраст? Здесь деревенские, городские. Владимир Акимовның картиналар галереясында ачылган әлеге күргәзмәсе белән Мәскәүдә, Нью-Йоркта һәм кайбер башка шәһәрләрдә танышып өлгергәннәр инде. Бирдә 120-гә якын картина урын алган. Я такой человек, что как бы мне все интересно, начиная от простого самопейзажа, от портрета самого простого человека до, скажем, сюжетных композиций. Автор үз иҗатында туган ягы Самара өлкәсе Яндурайкин авылына, аның кешеләренә зур урын бирә. Бик теләп табигать күренешләрен сурәтли. Гомумән күргәзмә темалар төрлелеге белән дә игътибарны җәлеп итә. Төрле социаль темалар һәм шулай ук миф, легендаларга багышланган әсәрләре сериялап эшләнгән. Чит илләрдә дә булып кайткан безнең рәссам. Ачылыш көнендә үк күргәзмә шәһәрдәшләргә матур мизгелләр бүләк итте. Картиналар барысы да бик ошады, алар барысы да оста ясалган. Күргәзмә картиналар галереясында 2 декабрьгә кадәр эшләячәк. Ләйсәнханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шишмәкәй балалар бакчасында гөрләп шәл бәйрәме үтте. Мондый чара шәһәрдә генә түгел, республикада да сирәк очрый. Аның максаты балаларга гореф-гадәтләр, йолалар турында сөйләү, милләткә мәхәббәт уяту, татар теленең никадәр бай булуын күрсәтү. Иленче бакчада узган бәйрәмдә хәбәрчебез булып кайтты. Такмаклар, сынамышлар, мәкаләләр бер бәйрәмгә барысы да сыйган. Бакчага йөрүче балалар бу чарага озак әзерләнгән. Кызыклы такмаклар, үртәүешләр әйтәбез, шаярабыз, көләбез, итә матур итеп бийләр. Кызлар да алардан калышмый. Без татар халык киемнәрен киябез. Без татар кызлары, татар малайлары булып киенәбез. Кызлар башларына калфак кияләр, җаулык бәйлиләр. Малайлар түбәтәйләр кияләр. Без егеттә белән уйныйбыз. Җеп чырнарга өйрәнәбез. Шәлләр белән биебез. Татар җырларын җырлыйбыз. Шәл бәйлибез. Шәл бәйрәмен Татарстанда сирәк үткәрәләр. Мондый күңел ачу йоласы бик аз авылларда гына сакланып калган. Мин үзем Балык Бистәсе районының Күгәршин авылында туып үстем. Безнең халык гомердән шәл бәйлей, шуның белән көн күрә. Менә көз көннәрендә безнең авылда эшләр беткәч, шәл өмәләре, каз өмәләре үтә. Бәйрәмдә авыл күренешен тасвирлаганнар, килгән кунаклар төрле шәлләрне дә күрә алды. Татар халкының гореф-гадәтләренә багышланган бәйрәмнәр Шишмәкәй балалар бакчасында еш уздырыла. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Без исә сезнең белән шәршәмбегә кадәр сау булашабыз. Ял көннәрегез күңелле үтсен.
Спешите! Только 4 дня со 2 по 5 ноября в магазине «Светофор» перед Бровецким мостом на улице Ломоносова горбуша всего 99,90 за килограмм. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б. Клиника Нуриевых. Лечение бесплодия и ведение беременности. Хочешь настоящую русскую шубу по честной цене? Тогда не пропусти распродажу от фабрики «Меха Вятки». Скидки до 50%. Только со 2 по 4 ноября в Экспокаме.